Ассаламу алейкум, хөрмәтле күрәселәр. Һезгә Стәрлетамак каласыннан кайнар сәлам. Ниһаять, миңа ла флешмоб эстафета килеп итте. Зур рәхмәт әйткем килә Башкортстандан ат калган артисты Салават Илгизова Киреевка ошо флешмобты ышанып миңа тапшырган өчен. Ә миннән һезгә башкорт халык көе Кәмәлек. Хәзер бу флешмобты мин Туймазынан курсташым Абсалямов Рәмзин Рәфхатовна тапшырам. Әйдә, тот.